Яңалықлар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Жеңіл генә ақша эшләргә ынтылышларның аяныч нәтиҗәләреннән гыйбрәт алырга вакыт. Махсус диспансерлаштыру программасы эшли башлады. С витамины буенча лимонны бакчадагы кайсы җиләк уздыра? Без мәгълүмат ташкынында яшибез. Кайчак бөтен вакыйгаларны күз уңында тотырга вакыт та, көч тә калмый. Шуңа карамастан, көн сайын кешеләрнең җиңел генә акча эшләргә теләп алданулары турында ишетәбез. Безнең калада яшәүче кеше шулай тиз хезмәт хакы турында рекламага ышанып, 1 615 497 сумнан мәхрүм булган. Биржада акча эшләргә теләгән күп кенә зыян күрүчеләр кебек үк ир банктан кредит рәсмиләштергән һәм билгесез кешеләргә биргән. Тулырак алдагы материалда. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлегенә шәһәрдә яшәүче 48 яшьлек эшсез кеше мөрәҗәгать иткән. Тикшерүчеләр гариза бирүченең 2021 елның июленнән алып августына кадәрге чорда биржа сатуларында катнаша дип уйлап, акчаларны билгесез счетка күчерүен ачыклый. 2 июльдә Instagram социаль шелтәрендә ул Газпром финанс кушымтасының рекламасына игътибар итеп, элемтә өчен үз координатларын калдыра. После этого ему позвонил. Шуннан соң аңа телефонга үзен брокер дип таныштырган Ират шалтырата. Ул никадәр күбрәк акча салса, шул кадәр зур табыш алачак дип ышандыра. Башта Ират 11500 сум салып карый. Аннары брокер аны банктан кредит алып, тагын 1,6 миллион сум акча кертергә күндергән. Ир кредит ала һәм шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә урнашкан банкомат аша төрле банк карталарына 1 615 497 сум күчерә. Аның кереме зур сумма тәшкил иткәч, ул үз акчаларын чыгарырга теләгән, тик бернинди операцияләрдә узмаган, трейдер шалтыратуларга җавап бирми башлаган. Ул чакта зыян күрүче аны алдаганлыгын аңлый. В настоящее время Хәзерге вакытта җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре җинаятьченең шәхсен билгеләүгә һәм аны тоткарлауга юнәлдерелгән оператив эзләү чаралары үткәрә. Россия Федерациясе территориясендә брокер эшчәнлеген гамәлгә ашыру өчен брокерлар лицензияга ия булырга тиеш. Бу документны оешмаларга Россия Федерациясе Үзәк банкы гына бирә. Компанияләр исемлеген Россия банкы сайтында тикшерергә мөмкин. Сак булыгыз, үзегезне алдатмагыз. 2013 елдан бирле мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча һәр кеше 3 елга бер тапкыр бушлай диспансерлаштыру узарга мөмкин. Диспансерлаштыру узарга тиешле кешенең яшен исәпләү авыр түгел. Аның яше 3кә бүленергә тиеш. Әйтик, бу 18, 21, 24, 30, 39 яшьтәгеләргә кагыла. 40 яшьтән соң диспансерлаштыру һәр ел саен үткәрелә. Диспансерлаштыру кысаларындагы диагностик тикшерүләр яшькә һәм җинескә бәйле. Бу хакта участок терапевтыннан белергә була. Диспансерлаштыруны үзең беркетелгән поликлиникада үтәргә кирәк. Аның төп максаты кешеләрне инвалидлыкка китергән һәм үлемгә илткән хроник авыруларны мөмкин кадәр иртәрәк ачыклау. Тикшерүнең беренче этабында антропометрия, табиб белгечләр каравы, кан һәм бәүл анализы, күздәге кан басымын үлчәү, электрокардиография, флюорография үткәрелә. Айрым яшь төркемнәрендәге кешеләргә каннарына биохимия анализ ясала. Ультратавыш ярдәмендә тикшерү үтәләр. Шулай ук 50 яшьтән узган ирләрнең кандагы онкомаркерлары билгеләнә. Хатын-кызлар 38 яшьтән соң маммография узалар. Икенче этап өстәмә тикшерүдән һәм диагнозны ачыклаудан гыйбарәт. Аның кирәклеген пациентның яшен искә алып һәм беренче этап нәтиҗәләре буенча участок табибы билгели. на сегодняшний день первый этап. Бүгенге көндә диспансерлаштыруның беренче этабын 5374 кеше узды. Икенче этапны 1125 кеше узды. Алар арасында 20 кешедә ишәклек патологиясе, 34 пациентта ашказаны ишәк тракты патологияләре ачыкланды. 4 хатын-кыз пациентта гинекология авыруы, офтальмология буенча бер авыру ачыкланган. 2019 елның 1 гыйнварыннан хезмәт кодексына кертелгән өстәмәләр кысаларында хәзер диспансеризация үтү өчен хезмәткәргә бер көн түләүле ял бирелә. Бу тикшерү узган вакытта уртача хезмәт хакы саклана дигән сүз. Шулай һәр ел сайын теләгән кеше диспансерлаштыруның җиңеләйтелгән вариантын профилактик тикшерүне үтә ала. Быелның 1 июленнән таҗлы вирус белән авырганнар өчен махсус диспансерлаштыру программасы да эшли башлады. Алсу Амирова, Олия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Авыруларны дәвалауның иң дөрес чарасы аны булдырмау, ягъни мәсәлән кисәтү дип белгечләр. Актив сәламәт яшәү рәвеше алып бардан тыш табиблар сезоннан файдаланып организмны витаминнар белән дә баетып калырга куша. Күп санлы җиләк-җимешләр арасына витаминнарга, бигрәк тә С витаминына байлыгы белән карлыган аерылып тора. Ул быел бигрәк тә уңды.
Онда нинди файдалы мәддәләр барлыгын һәм куакны үстерү серләрен без дә белергә тырыштык. Қорылған жейнің иң витаминлы жилегінің бірсі. Составында эфир мойлары һәм фитонцитлар бар. С витамины көп. С витамины антиоксидант ролін башқара, организмны қортаюдан һәм аурулардан саклый. На сегодняшний день Бүгінгі күндә С витамины буенча лидер дип лимон шытланла, тик шынлыкта қорылған оннан калышмый. Кайбер очракта хәтта өстөнлükкә дә китә. Қорылганда витаминнардан тыш антиоксидантлар һәм пектиннар да бар. Пектиннар организмнан токсиннарны чыгарырга булыша, металларны бәйли һәм аларны чыгара. 20 кара карлыган тәүлеклек С витамины нормасын тәэмин итү өчен җитә. Өстәвенә кызыл һәм кара карлыганда кремний да бар. Бу безнең сәламәт нерв системасы һәм яшьлекне саклау чарасы. Сүз уңаеннан галимнәр раславы буенча карлыган 11 гасырда ук барлыкка килгән булса да, аны нибары 100 ел элек кенә бакчаларга күчерәләр. Тогда она прорастала. Ул вакытта ул урманнарда, елгалар янында үскән, үзенең хуш исе аркасында карлыган исемен алган. Рустә инде карлыганны ширкәүләр тирәсендә монахлар үстерә. Селекционерлар ярдәме белән карлыганның размеры 2 тапкыр арткан сортлар барлыкка килде. Шуңа күрә утырту өчен яңа сортларны сайларга киңәш ителә. Иң мөһиме аларны ылыслы агачлар белән утыртмау. Во время сбора урожая, Уңыш җыю вакытында без әлбәттә үсемлекне фунгицидлар белән сиптерә алмыйбыз. Шуңа күрә уңыш җыйганнан соң карлыганны гөмбә авыруларыннан фунгицидлар белән һәм төрле корткычлардан инсектицидлар белән эшкәртергә кирәк. Җыюдан соң шулай ук санитар кисү ясарга кирәк. Аның яфрагы да витаминнарга һәм файдалы мәддәләргә бай. Ул эсседә сусауны яхшы баса, кан басымын нормальләштерә. Авыр хезмәт көненнән соң карлыган яфракларыннан витаминлы чәй көч бирә һәм дәрт уятачак. Республикабызда быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Әлмәт шәһәре һәм районында 60-тан артык милләт вәкиле яши. Аларны еш кына музыкага мәхәббәт берләштерә. Моның шулай икәненә безнең иҗат төркеме дә инанып кайтты. Андраник Мелконян милләте буенча әрмән. Әлмәтнең музыка мәктәбендә укытучы булып эшли. Скрипкада 46 ел уйный икән. Әлеге коралны үз милләтенеке дип саный. Аның әйтүенчә, татар көйләре белән әрмән көйләре охшаган. Татарстанны ул милләтләр дуслыгы өчен иң яхшы урын дип атады. Музыка это все для нас. Әрмән халкы өчен музыка ул бар нәрсәне дә аңлата. Әрмән моңайса да, күңелле вакытта да музыка тыңлый. Бездә туй вакытында да уеннар булмый, бар тик музыка, җырлар яңгырый. Амин шлавклини, якек мясин. Әлмәт шәһәренең 60 еллык исемендәге ял паркында бу көнне татар, башкорт, әрмән, чуаш көйләре яңгырады. Популяр артистларның җырларын күбрәк җырламый. Җыр тормышны бизи. Күңел менә тула, тулган вакытта җырлыйсы килә инде. 80 яшьлек Тәслимә әби яшь чактагы җырларының кәгазе өйдә калган, гел үзем белән йөртә идем дип хисләр белән уртаклашты. Концертлар карарга ял паркына еш йөри икән ул. Музыка ширләрен оныттыра, ял итеп кайтам ди. Bütün şaşı, şaşı Allah'a şükür. Күңелләндерә, күңелгә дуслык, татулык бирә. Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге ял паркы шәһәр халкын һәм кунакларын үзенә чакырып кала. Бу атнада Әлмәтләрнең театраль җомга, якшәмбе көнне Вил Усманов концерты көтә. Алсамиров, Дамир Кырбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны арта. Июль айында авырулар саны июнь айы белән чагыштырганда 1,5 тапкырга югарырак булган. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итә. Белгеч сүзләренчә, узган тәүлектә республикада яңа коронавирус инфекциясенең 52 очрагы теркәлгән. Шулай итеп, барлыгы 24233 очрак теркәлгән. Сүз уңайыннан иртәгә шимбә көнне Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге ял паркында вакцинация ясаткан пенсионерлар арасында велотренажер, велосипед сыман кыйммәтле призлар уйнатылачак. Бу акция ай сайын 30 ноябрьгә хәтле барачак. Токиода җәйге Олимпия уеннары дәвам итә. Соңгы мәгълүмат буенча безнең җыелма команда зачетта сизелерлек дәрәҗәдә медаль күләмен арттырды. Соңгы көннәрне зур җиңүләрнең берсе Дагестанда туып үскән Заур Угуев һәм Альберт Батыргазиевның бокс һәм көрәштә яулаган 2 алтын медале. Моннан тыш Анжелика Сидорова 9 ел эчендә Олимпиадада беренче медаль яулап, безнең җиңел атлетиканы да уятты. Һәм әлбәттә инде тарихка иратлар волейбол турнирының ярым финалында бразилияләрне җиңүләре һәм пляж волейболында финалга ышанычлы чыгулары керәчәк.
Шушы күннәрдә синхрон йөзүне һәм нәфис гимнастиканы күзәтеп торачакбыз. Тагын безнең хатын-кызларны гандбол турнирында супер матч көтә. Бу юлы безнең спортчылар Россия Олимпия комитеты байрагы астында чыгыш ясый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.